Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Бу көннәрдә республикабызда күләмле чара уза. Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды. Чит илләрдән илебезнең төрле төбәкләреннән күп санлы кунаклар килде. Программада бик бай. Съезд чаралары турында сөйләшү өчен бүген без студиягә кунак чакырдык. Бу татар хатын-кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Рәисова. Исәнмесез, Кадрия Рәисовна? Исәнмесез. Менә бу бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды әйе, аңа бик зур әзерлек эшләре баргандыр. Хәзер нинди этапта, белгәнемчә, кунаклар инде Булгарда булдылар, Казанда Пишән базарында катнаштылар. Сездән иштәсе килгән иде. Нәрсәләр булды? Чынлап та бик зур әзерлек белән үтә торган чара бу безнең. Чөнки мондый күләмле чараны әзерлексез генә үткәрү мөмкин түгел. Чөнки ул 76 регионнан 35 чит илдән, Татарстанның барлык район һәм шәһәрләреннән мәртәбәле делегатлар һәм кунаклар катнаша. Бу бит инде бик зур күләмле чара. 1500 кеше. 1500 кешене сыйдырырлык аның бинасы да кирәк. 1500 кешене тукландырырлык урында кирәк, яшәтерлек урында кирәк. Аллаһка шөкер, безнең Татарстаныбыз, безнең республикабыз мондый мөмкинлекләре булган җирлек. Һәм шатланып кунак кабул итә торган җирлек. Чөнки мондый мөмкинлекләр тудырылган безгә. Һәм инде чынлап та беренче көнне Пишән базарында, мин инде бу Пишән базары турында әйтеп китәсем килә. Менә без халыкның, үзебезнең милләтнең нәрсәләре барсын ул алырга дигән билгеле борчылу белән яшидек электәнрәк. Хәзер безнең күпме кул эшләнмәләре, күпме иҗади эзләнүләр, кием салымы анда, үзебез йөртә торган бигрәк тә хатын-кызлар өчен инде нәрсә генә юк хәзер. Һәм инде менә шушы җирлеккә килү өчен Пишән базарына 300-гә якын кеше үзенең гаризасын бирә. Уйлап карагыз, бу бит инде бик күп саннар. Һәм инде халкыбызның алгарышы дип әйтер идем мин моны. Икенче көнне без бөтенебез бергәләшеп Болгар җирлегендә булдык. Бу ел инде беләбез, барыбызда үзебезнең ислам дине кабул итүгә 1100 ел тулган ел, юбилей елы. Һәм халык анда барып, бергәләп намаз укуына да нитраның. Һәм бер умтылышта булып, менә шушы кадәр зур күләмдәге халык, без инде 26 автобус белән бардык. Бу бит инде зур чара. Һәм менә анда булып, үзебезнең элекке борынгы бабаларыбыз җирлегендә дөресен әйткәндә кеше хаж дип атасак та була моны. Һәм менә шушындый мөмкинлекләр тудырганнар өчен бик зур рәхмәт. Һәм менә инде без бүген секцияларга кирип китәбез. 7 секция эшләячәк безнең. Һәр берсе аның үзебезнең милләтебезнең шагылышын тапкан секциялар. Ул тарих ягыннан аласыңмы, дин ягыннан аласыңмы, гореф-гадәтләр ягыннан аласыңмы, шәҗәрәләребезне өйрәнү ягыннан аласыңмы, кайсы яктан гына алсак та, менә шушы безнең мәгарифи ягыннан, мәдәнияты ягыннан аласыңмы, бу секцияларга безнең утыртылган алар. Әмма төп темалар нинди буласың? Әлбәттә инде татар телен саклау, гореф-гадәтләребезне саклау. Шулай да быел нинди мәсьәләләргә аеруча игътибар биреләчәк? Менә мин үземнең модератор буларак, без инде үзебезнең архив җитәкчелеге белән модераторлар бергә әзерләдек. Без инде шәҗәрәләр, милли аңны үстерүдә шәҗәрәләрнең роле. Бу бит инде менә безнең балалар аша без зурларның ишеген кагабыз. Аларның күңеленә килеп керәбез дигән сүз. Чөнки баланы өйрәтү өчен мәктәпкә чыккач ул икенче мәсьәлә. 6 яшьлек бала, 7 яшьлек бала өчен ата-ана, әби, бабай дәвати дәвани барсын да эшли. Һәм аның белән бергә өйрәнә, бергә ятлый, бергә кирип китә тарихка да. Менә шушы уңайлы ягын һәм кирәкле ягын без моның ачтык. Менә үз аңны үстерүдә шәҗәрәләрнең бик зур роле. Кадрия апа, менә сез бит инде башка төбәкләрдә, чит илләрдәге татар хатын-кызлар белән аралашасыз. Алар нинди тәҗрибә бирә алар икән безгә? Бик тә алабыз. Менә безнең үзебезнең форумнарда, һәр вакыт татар хатын-кызлары форумнарда безнең бит инде 4 елга бер съезд була. Һәм 2 елга бер тапкыр форум була. Менә шушы вакытта без чит илләргә дә һәр вакыт чыгышлар бирәбез, секцияларда да бирәбез, һәм пленар утырышларда да бирәбез. Өлештә аларның алырлык безгә гыйбрәтле әйберләр бик күп, дөресен әйткәндә. Һәм менә шушы вакытта менә алар
ғөреф-гадәтләрен сакланганын без күрәбез аларның. Исемнәр шундый матур сакланыш тапкан аларның. Менә бездә бит инде әле ярый хәзер менә без уңга борылып, үзебезнең исемнәргә дә игътибар итә башладык. Ә чит илләргә чыгып китәбез икән, анда бит анда исемнәр кушмыйлар. Алар безнең ғөреф-гадәтләребезне саклап калганнар һәм саклап алып баралар. Бала тәрбиясенә килгәндә, үзебезнең йолаларыбыз нигезендә тәрбияләү, аларда ул нык сакланган. Менә безнең Финляндиядан килеп сөйләделәр. Без гаҗәпләнеп, һәрберебез кара ничек икән дип гаҗәпләнеп утырдык. Кадри апа, быелгы юбилей турында да берничә сүз әйтегез әле безнең харышын. Менә безнең бөтен дөнья татар конгрессының юбилей елы. Һәр 5 ел сайын безнең съезд булып тора, ягъни курултай булып тора. Һәм менә шушы съезд вакытында безнең һәр вакыт юбилей елы була. Узган съезд вакытында инде ул 25 еллык, менә быел 30 еллык. Шушы конгресс төзелгәч, июнь айында нәкъ 1992 елны хатын-кызларның ак калфак оешмасы оеша. Бу бит инде шушы учырдагы җитәкчелекнең, мен инде Индус Абитахировның дивтәсе килә, менә бик акыллы һәм шул чордагы менә безнең Роза Туфетулова, Роза Рахматулла кызы Туфетулова, аның беренче җитәкчесе, аларның җитәкчелегендәге хатын-кызларның, иратларның фикерле алымы. Чөнки милләт хатын-кызсыз була алмый. Милләтне ныклап яшәтүче хатын-кыз, ләкин хатын-кыз ир атка ышыкланып яшәтүче. Менә шуңа күрә шундук хатын-кызлар оешмасы төзелә, аңа ак калфак исеме куела һәм бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче ак калфак татар хатын-кызлар ассоциациясе булып төзелә, август аенда рәсмиләштерелә. Һәм инде шуннан бирле безнең ак калфак эшләп килә һәм менә бүгенге көндә безгә дә 30 ел юбилей безнең дә. Һәм мин менә шушы нисбәттән үзебезнең барлык хатын-кызларыбызны шушы ак калфакның 30 еллык юбилей белән ихластан тәбрик итәм. Бергәләп матур эшләр эшләргә насыйп булсын. Изге эшләр милләтебезне күтәргә, туры юлга алып чыгуда. Менә шушындый матур эшләрбез булсын иде дип. Миннән кайчакта сорыйлар, ак калфакны бөтен җирдә дә беләләрме дип. Менә минем бер җавабым. Безгә бөтен халык белсен өчен я ай, я кояш булырга кирәк. Айны һәм кояшны бөтен дөнья халкы белә. Ә без җанны кешеләр. Шуңа күрә безнең 17 чит илдә һәм 41 регионда, Татарстанның барлык районнарында һәм шәһәрләрендә дә ак калфак оешмасының бүлекләре һәм бүлекчәләре эшләп килә. Без шуның белән горурланабыз һәм шул эшчәнлек белән бергәләп матур итеп, ирләребезнең ярдәме белән, иратларыбызның ярдәме белән, бөтен дөнья татар конгрессының ярдәме белән эшләп киләбез. Кадри апа, шулай үткәнебезне данлап, бүгенгебезне матурлап, киләчәгебезгә карап, яхшы өметләр, ниятләр белән яшәргә, эшләргә. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең студияда татар хатын-кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадри Идрисова булды.